Kim etmişli Irek abi kebek mınday kişilerge sabı şaktan ok resim yasavcını kağılgan diler. Şuna göre de etisi Haris abi jeylerin yurttağı kapqa kıymalarını tereze aramların buyavuşun her şak üsmer Irek'e yükletirgan bola. Oğul balası koydağını yaşasa da tuğan avul, tuğan yert, onun tabiatı her şak onun көңілінде bola. Ressam ana kağızge yeyse tukmağı da çıralı. Я ведь все-таки парень деревенский, вырос в деревне, так же, как и Аркадий Александрович Пластов. И ухаживал за скотиной, и был пастухом, и косил. Ульян сілкесінде Сыстырның халық рәссамы Аркадий Пластовның туған ауылы Присланихада ел сайын рәссамларның hünəri пленері уза. Оны ауылға барып үйіштіру һәм уздыруны да Тибетнең мәдәният министрлыгы нәкъ менә Ирек Нуриддиновка ышанып тапшырган. Ел сайын сентябрьнең 1нче яртысында Россиядән генә түгел, якын чит илләрдән дә дистәләгән помала остасы бөек рәссам Аркадий Пластовның туган авылына җыела. Һәм ул яшәгән йорт янында атналар буе табигатьнең матур күренешләрен һәм борынгы рус авылының матур мизгелләрен сурәтлиләр. Быел да анда дистәләгән рәссам киләчәк. Ежегодно 12 художников страны и России, и ближнего зарубежья открывают для себя прекрасную землю, на которой родился, творил и где похоронен сегодня народный художник страны Аркадий Александрович Пластов. Узган ел Ирек Нуриддинов елга бер тапкыр бер генә рәссамга бирелә торган Аркадий Пластов исемендәге халыкара премиягә лаек булды. Әлбәттә, бу аның зак еллардан бирле башкарган эшләренә иң зур иҗади бүләк иде. Бүген Ирек Нуриддиновның эшләре илебезнең бик күп төбәкләрендә саклана. Байтак зиннәтле сарайларының диварларын бизәп тора. Мен бу художникның выставкасына һәр кайчан киләм. Бик уңышлы, талантлы художник. Ул гомер буе авыл турында яза, авыл тормышларын күрсәтә. Ирек абыйның рәсемнәрендә авыл илләре тасвирланган. Аларга карыйсында яшь чаклар искә төшеп китә, үзебезнең авыллар искә төшеп китә. Шулай ул табигатьнең 4 фасылын да бик матур итеп, төрле төсләргә бизәп, тасвирларга ярата. Чыннан да Ирек абыйның эшләрендә башлыча авыл табигат күренешләре өстенлек итә. Әлбәттә инде үзе яшәгән Сембер төбәге Идел буе да читтә калмый. Всегда у него присутствуют довольно большие, серьезные пейзажи именно с Волгой, где он показывал этот волжский простор, эти косогоры наши русские. Ирек Нуриддинов үзенең төп эшчәнлеге белән бергә төбәкнең татар иҗтимагый тормышында да зур эш алып бара. Ул ел сайын балалар өчен апрель айында Габдулла Тукайга багышлап уздырыла торган Тукай әсәрләре минем күңелемдә дигән конкурсның төп оештыручысы һәм жюри рәисе дә. Дети многонациональные. И у нас и удмурты, татары, башкиры, и русские да участвуют. И главное то, что меня радует, они читают, значит, наши книги. Габдулла Тукая. Рәссамны соңгы елларда кулларына помалалар алып, тукмага рәсем ясаучы яшьләрнең аз булуы да борчый. Мы сколько мечтали, да, чтобы открыть у нас в Ульяновске, чтобы была школа или училище что-то, чтобы мы готовили своих художников. У нас ведь заканчивают художественную школу или школу искусств, а заканчивают, и они уходят уже в другие регионы. Төбәкнең мәдәният министры белдергәнчә, Ирек Нуриддиновның эшләрен зур күргәзмә ачып, киләсе елда Ульяновскида узачак Бөтен Россия Сабан туе кунакларына да тәкъдим итәчәкләр. Ульяновскида Рамис Сафин, Ахмед Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.